Бу якларга тәүге килүебездә безне азан тавышы каршы алды. Тормышта бер нәрсәдә очраклы түгел. Без Кабат-Саба районының данлыклы Ылышыңар авылы җирлегендә. Бүген якыннанрак күрешергә дигән Шаймардановлар гаиләсе белән танышуга, аларның балаларының гаиләсенең мәхәббәт тарихы сәбәпче булды. Ни рәвешле дисезме? Монысын инде күчтәнәшкә дигән ипиебез белән үзебез йортларына кереп бергә аралашкач ачыкларбыз. Гөлнара Нурания һәм Фәрит Шаймардановларның олы кызы Сургут шәһәрендә дөньяга килгән. Гаиләдә әти-әнисенең туган ягына хөрмәтен күреп үскән кыз, югары белем алыр вакыт җиткәч, гәзизләренең тамырлары береккән Татарстанга кайта. Казан дәүләт медицина университетына укырга керә. Ә биредә юллары апасының абруйлы нәсел улы Динар белән кисешә. Томрап торган зәңгәр күзле, озын толымлы татар кызының сурәте тәүге күрешүдә үк егетнең йөрәгенә уйыла. Динар ул безнең беренче елны керә алмыйча калган университетка. Алайда аннан ерак китмәгән, биология кафедрасында ассистент булып эшләгән. Яңа уку елында инде мин кергән елны ул да укырга керә. Димәк, без ул очракны инде Аллаһ Тәгалә шулай кушкандыр дип фикерләдек. Ничектер шулай була иде инде, лекциялар башланыр алдыннан минем янда һаман бер буш урын кала. Шул вакытта Гөлнара бераз сыңгарак каламы, әле шулай йөри уйлап керәм инде, аның урыны минем янда була иде. Без бергә утырып, лекцияларны бергә тыңлап, конспектировать итеп барып инде, аралашып, бер-беребезгә булган туган мөнәсәбәтләрне шунда SMS-лар аркылы, шул SMS каналлар аркылы гына сөйләшә белеп, бер-беребезне якынрак күрергә, якынрак аралашырга шул медицина университеты безгә бик ярдәм итте инде. 5нче курска хәтле шулай дус булып, 5нче курс ахырында никах укытып инде. Уртасында. Никах укытып, 6нчы курска бара алган безнең туйбыз уйнады. Туй булды инде. Туй булганга менә 10 августта 16 ел булып та үтеп киткән. Ярар, менә 16 ел хәзраннан да күбрәк вакыт үткән бит инде. Теге синең янда буш урын калган вакытка, әйеме? Әйе. Әйдә, менә хәзер булса да әйт инде, ул урынны махсус алып кала идеңме әллә? Әлбәттә, ул урын буш, ул урынга утыручы теләүчеләр күп булгандыр инде. Но ул урын минем йөрәгемдә Гөлнара өчен сакланып тора иде. Кияүгә чыккач кына белдеңме бунысын? Ни өчен урынның буш калганын? Җүләр булмаган, сизенгәнмендер инде, юк, баштан ук. Безнең инде мед университетының бит инде корпуслары күп. Тукай урамыннан башлап, Бутлер урамына хәтле 20 минут тәнәфес бирәләр иде. Шул арада без топографическая анатомия кафедрасыннан, ул Кремлевский урамында урнашкан, шуннан без Бутлерова 49 йортына җәяү генә тиз генә 20 минут эчендә менеп җитәргә тиеш. Син анда такси белән менәсеңме? Ул вакытта трамвай йөри иде әле, 2нче номерлы трамвай. Без инде студентлар буларак, безнең китап зур 3-4 томлы топографическая анатомия китабы бар иде. Мин аның кулында ул китапны күргәч, мәйтәм, Гөлнара, давай мин сиңа булышам. Ул китапны күтәршеп менәм синең белән, шунда инде без икәү бергә 4-5 студент парлар бергә инде шулай бер лекциядан 2нче лекцияга шулай менә идек. Шундый чаралар булу сәбәбе дә безне якынлаштыргандыр дип уйлыйм инде мин. Кайсыгыз беренче яратам диде? Яратам дип мин әйткәнмен инде, кем әйтсен? Ул анардан тартып алсаң да ул әйтми. Ул шулай теге оялшанрак беренче иттереп мин әйттем. Исемдә, хәтердә. Яратам дип чәчрәп тормаса да, Гөлнараның мәхәббәте күзләрендә чагыла. Әнә шушы карашлардагы ягымлылык игътибарны җәлеп итә дә инде бу парга. Дөресрәге, минем алар белән танышуыма сәбәпче дә. Казанда театрга спектакльгә баргач, урыннарыбыз янәшә туры килде.
Сүз иярә сүз чыгып, аралаша башладык. Икесенең дә тоттар җанлы гаиләләрдән икәнлекләре ачыкланды. Гөлнараның әти-әниләре исә ата-бабалары гомер иткән җирлектә гаилә учагын яңартканлыкларын белдек. Шушы гади бер сөйләшү затлы, зыялы гаилә белән күрешүгә китерде. Нурания апа, Әйе? шушы көйдәгечә көйле генә, җырлы гына яшәп буламы ул? Көйлесәң була инде. Җырлаган шикелле көйләп торырга кирәк. Бирәктә ир-атлар, балалары да. Без инде Аллага шөкер, Фәүзияне белән без бик әйбәт яшәдек. Кайтып киткәндә бик күңелле. Ул бик җайлы кеше. Мине яратты дип әйтимме соң инде. Фәриткә инде ул Нуранияне, ал Нурания янына бар дип җибәргән. Сурутка килде бит Фәрит минем янга аннары. Гомереңне бер кешегә багышлагач, аның белән бергә булгач, шулай тырышасың инде яшәргә. Фәрит артында инде без ирем артында без аның хатыны, балалары, бөтен туган тумачалар ике яктан да алтын багана артында шикелле яшәдек, Аллага шөкер. Хатын кыз бит инде ул әзрәк күрсәтеп җибәрә, әзрәк әйтеп җибәрә, аңлатып җибәрә дигәндәй тормышны алып бара, йортта бала-чага аш-су дигәндәй. Фәрит абый, мин җырламыйм инде, менә бии генә беләм диде. Бик еш бии итәсезме соң? Нурания апаны. Бии, Аллага шөкер. Булай да бии, тигрәй дә бии. Олыгайгач хисләр сакланамы? Олыгайгач бигрәк тә ул хисләр саклану гына түгел, ул киреп ялыйна, менә иртә белән торгач, бөтенесен әйтәсең инде, әбием белән бергә исән сау яшәргә ясын дип. Балалар белән бергә дип, бөтенесен ул шул 40 яшьләрдән узгач бигрәк тә якыная торгандыр инде андый хисләр. Андый уйлар. 40-ка кадәр ничек була? 40-ка кадәр анда ялгыз калам, нитәм дип уйламыйсың инде бер вакытта да. Ортайгач шул балаларның бөтенесе башка керә инде. Ярату, мәхәббәт дип теге ызгышмыйча, талашмыйча торган семья юк инде, ул төрле хәл була инде, төрлечә була. Аның иң кирәк гадәте шул, ул гафу итенә белә, һәр вакытта ул көн саен ул яратам дип әйтмичә калмый. Менә 60 яшькә, 62 яшькә җитә ул, Алла бирсә хәзер. Ноябрьдә 62 яшь тула. Ул көн саен миңа яратам ди. Нинди генә күлмәк киеп, нинди генә халат киеп чыксам да, бу күлмәк, бу халат сиңа килешә ди инде. Гел шулай матур сүзләр әйтеп тора. Матурын әйткәндә, төрле сүзләр була инде. Ул бит инде төрле сүзне, тегендәй сүзне, авыррак сүзләрне әнә шул сүз әйбәт. Үзенең яратуын белгертү, ул гафу итүне белә шуны каплап җибәрә инде, ул бетә уланар, онытыла. Ничә 5 минутлык. Аллага шөкер. Ашу чыккан чаклар буладыр инде. Нишлисез ашу чыкканда? Сөйләшмим. Нурания апа чыгышы белән Күкмара районының Югары Арбаш авылыннан. Медицина көллиятын тамамлагач, юллама буенча Олы Шыңарга эшкә кайта. Шул чорда яшьли әтисез калып үскән нык бәдәнле көрәшче егет авыл пычрагын йырып әнисенең хәлен белергә килгән кызга гашыйк була. Яшьләр тиз аңлашалар, очраша башлыйлар. Әмма кыз берничә ел эшләгәч, матди якны кайгырту уе белән Сургутка китә. Ерак араларны хатлар бәйли. Ә көннәрдән бер көнне егет сөйгәне янына кунакка килгән җирдән эшкә урнашып кала. Вакытлыча дисә дә, туган якка кайтабыз дигән уйны айлар, еллар куа. Фәрит абый, авыл нык үзгәргәнме? Авыл нык үзгәргән. Авылда яңа үйләр, яңа семьялар, балалар. Казанда яшәсәләр дә күбесе yollarga Allah'a şükür 3'er, 4'er, 5'er simya bir ige koytalar Allah'a şükür. Uramlar bizim orta uram diye uram indi bu atala. Bu şovlap tura. Yani bizge de şırarlar bunda yolga. Bir 10-15'lep bola var bugünkünde bu uramda. Siz üskende neçe bala teker abiste bu uramlarda? Bu uramda yani bir 50-60 bola bulgandır.
Min üskende. Birsinde mine bizim kurşuda 8 bola. Mine mında 5 bola. No көп indi көп. Болашақта mine şuşu mine bizim şuşu bulunlarda, şuşu mişe boylarında mine üsteginde yaş vakitler şunda bitti. Yolga çıkkaş mektepten. At kütüleri kütüleri, dunguz kütüleri kütüleri. Bu yaklarda mine bütün yerde firma yımında bütünüsü. Meddi yaktan bizge fayda buladır indi. Yani de buluşur. Yani de buluşadır gayı. Өзігіздің башқарған ішлер міне Сургутта хынар бойынша нендей хынарда болдыңыз сіз? Сургутта biz Нигеш Обнефтегаз геологии, разведочный нефтяной организацияға урнаштым, тракторист болып енді. Әлі уақытта институтқа оқырға кірген генә заочныйға көштім де, онда эшләргә қалдым. Менә уңышны тамамлап, генеральный директор дәрәҗәсенә җиттем инде. Аллаһка шөкер, тракторист булып эшләдем башта. Şundan başlandı. Hayır, şundan başladı. Onları teknikini yaratadыр енді. Mexanizatsiya bo'yicha bütünüsü mexaniklikni qada o'qidim. Главный mexanik bo'lib ishladim. Onları главный injener, onları ne indi? O'zimning firmani ochdim. Mana bu bizning bu yurt atibizning tip yurti, Abi babaylar yurti indi. Bizning shunda bolashaq o'tdi, Allohga shukr. Abining hali hozirda ko'z oldinda zo'r etib qorayib pishiradi, pishga solib. Smetana bilan shuni oshiydir endi. Hozirda shular oshisi keladi. Balaşaq təmi. Balaşaq təmi. Əli kisadır. Kökərəginə qoyub layıb ulayıb. Mana xaman şunday təmli bulğan indi bu vaqtda. Yaşlıklar şiddət ötdü deyib ökünmüysizmi? Yox, ökünmüyüz Allah'a şükür. Balalar da isen soğanda üstülər. Özümüzdə şunda onda özümüzün avul şekilli, özümüzün Qozan şekilli yaşadık Allah'a şükür. Tatarlar bile aralaştık bütünüsü bile de. Фәрит абый Сургутта беренче сабан туйлар оештырып, татар көрәшен, милли гырыф-гадәтләрне үстерүгә зур өлеш керткән шәхес. Нинди генә эшкә тотынса да, янында Нураниясе, киңәшчесе була. Алардан кеше өзелми. 12 метрлык кечкенә генә бүлмәдә яшәгән чорда да, хәзердә. Туганнар, дуслар, авылдашлар капка киләсе тынмый. Без килгән көнне хуҗаның бер туган сеңлесе кунакка китешли, абый белән туган апаны кайнар бәлеш белән сыйлыйм әле дип кергән чагы иде. 8нче класста идем, алар кавышкан вакытта. Инде бу гаиләдә бу төп нигездә мин 3нче бала. Апам, абыем, мин без әни тәрбиясендә үстек. Мин әти үлгәндә 5 яшьтә идем. Bizne әни бик дөрес тәрбияләде, кешелекле, уңган булган итеп. Алар безнең нигезне әни вафат булганнан соң да 8 ел ут сүндермәделәр. Һәр вакытта килсәк тә өебез җылы булды. Менә алар Сургуттан лаеклы ягачакка шушында кайтып төпләнделәр. Аллага шөкер, шундый куанып киләбез, куанып китәбез. Төп йортыбызда кеше бар, сөйләшәбез рәхәтләнеп, бик тыныч, бик тату. Авылга кайтып төпләнгәч, аның инде мәшәкатьләре дә җитәрлектер, Нурания апа. Авылга кайттык инде, төпләндек. Ул хәтле бек мәшәкатьле яшәмибез. Менә суан үстердек, шиби үстердек. Шиби үстереп, инде аны суеп бетердек. Ул инде 1 айлык кына мәшәкать. Суан үстереп, теплица инде безнең эш. Менә ширәм, шәшәк. Менә суганны хәзер үрәбез. Әле бу арада суганны үрергә җитешмәгән идек. Мәрхүмә Nuriyani meni soğan ururga öğretti, özümden әнием. Ул әйтәдер, кызым, менә эшләгәнең өчен минем өчен булса, өйрәнгәнең үзең өчен булыр дип суган үрергә өйрәтте. Авылда гел әни белән утырып, шулай суган үрәдер. Ул безнең бер якты истәлек булып калды инде. Әнине гел искә алам. Балаларны да шулай эшкә өйрәтеп үстердегезме? Балаларны Аллага шөкер эшкә өйрәтеп үстердек. Менә әле кичә генә сөйләштек. Алар гомер буе ничә ел 11-не бетергәнче алар авылга кайтып 3 ай яшиләр иде. Кунакчыл, игелекле йорт. Бу гаиләдә бүген Нурания апаның әтисе дә кадәр хөрмәттә яши. Өлкән кешене еш кузгатып йөрү җайлы булмас дип үз яннарына алырга уйлаганнар. Туганнар белән ешрак күрешергә дә сәбәп. Әти янына дип рәхәтләнеп җыелалар. Балаларыгызның мөнәсәбәтеннән канәгатьмисең бүген? Ничә канәгать булмый. Канәгать. Иң әшәке шире ул ялкаулык шире.
Yalqavlıqqa үйретmedim minalarını. Yalqav olmaz olarlar. Неше китеп тәрбияләргә икәнсең замана балаларын ялкау булмасыннар өчен? Элек her bir kişinin iyinde matçaga çıbak kıstırılıp koyulgan bulanır. Ana o tertipli kişi simyalarda indi. O seni terbiyelettir. Çamala tigray bulay bulsan sana ana çıbak. Düşemge kıstırılgan, matçaga kıstırılgan. Хәзер йортларның матчалары да башка рәвешле шул. Шыбык кыстыра алмыйсың. Әмма кирәк чакта кырыслык, кирәгендә ягымлы сүз дигәннәре Шәймардановларда үзләренчә киләнә. Еш кушылып җырлыйсыңмы бабайга? Әйе, кичләр утырып җырлыйбыз без. Яратасыңмы соң җырларга? Әйе, бик яратам. Менә бу моң, шушы татар җырына мәхәббәт каян килә икән сиңа? Әби белән бабайдандыр инде. Нурания әнисе дә җырлыйдыр, матур итеп тоже. Безне очрашкан сайын бабай гармунда, баянда уйный ул матур итеп. Безнең монда Улышың аравында, Артурамда бүтән өйдә гармунчылар уйныйлар, җырлыйлар. Ничек булды бу? Яшь вакытта инде миңа 7-8 яшь, ул вакытта ничә яшь булдым икән? 5-6 яшь булгандыр инде. Әти миңа 100 сум акча бирде дә, кибеттән баян алып кайт диде. Менә шул баянны алып кайттым инде, өйрәндем. Шуннан булгандыр инде, бу безнең инде теге мастер түгел инде, без үзебез өчен көрәш ул. Мин 8-нче класста укый башлаганда көрәшкә өйрәнә башладым инде, шөгыльләнә башладым. Аңа лыжы белән, гыр белән занимация итәдер. Көрәшнең миңа инде менә минем бер двоюродный абыем бар иде, көрәшче Тимирханов Махмуд. Шул өйрәтте, шул серләрен өйрәтте, шул мине көрәшкә тартты. Аның бик хезмәте зур булды инде мине шундый көрәшче әзерләү өчен. Аллага шөкер менә. Шәймардановларда килгән кунакларны учакта пешкән кайнар ризык белән каршы алу күркәм гадәткә әверелгән. Биредә гадәттә ир-егетләр катнаша икән. Без исә тәмле ризык һәм матур гаилә серләрен ачыклар өчен алар янына кушылырга булдык. Иде нәрсәләр эшлидер игез, нәрсәләргә өйрәтәдер әти? Майда алып кайтып куялар инде. Сентябрьдә кире барадыр. Үзләре бер айга гына кайта инде отпускыга. Монда бик эш күп түгел, бу авылда. Монда әби үзе генә торадыр. Икенче авылда анда каты иде инде. Анда нинди эшләр. Сәгать 8-нче ярты үтенде, нишләп ятасыз дип әби уятадыр инде. Бабай белән шык төшкән вакытта барып пешен чабадыр, аннары торатасың, кабартасың, җыеп алып кайтасың, бәрәңгене утыртасың, иесең, утыйсың инде. Шундый эшләр, утын ярасың. Авылда нинди эш бар, бөтенсен эшләр инде. Түгәрәк табын артына гаилә серләрен барларга дип урнаштык. Инде әз генә бәбидән арынып безнең килен дә килеп кушылды. Килен дип эндәшәсезме аңа? Нурания апа. Килен дип әйтәм, юк, Лилия кызым дим. Гаилә учагы дибез икән, әлбәттә, аның нигезе әти-әнидән башлана бит инде. Әти-әнинең гаилә учагы сез бәләкәй чакта нинди иде, Гөлнара? Фәргать. Бик яқты, жылы. Түгәрәк. Балалар шушы ике авылда үстеләр инде, шул ике учакта яндылар. Ул учакны менә шушында берләштердек инде, китердек, хәзер икесен бергә куштык, Аллага шөкер. Бергә җыелганда яратып әзерли торган ризыкларыгыз. Кем нәрсә әзерли? Без хәзер бөтенебез әзерлибез, Аллага шөкер. Мин балалар кайтуына
Gübediye, şekşek, tukmaşlıoş, bütün balaşığa bütün onuqlar şunu yarata başlaylar. Qalğanlar, anları bütünüsü pişire indi. Kim nerse pişire. Самауырны Казанда да кайнатып буламысың, Динар? Казанда да шулай җыеласызмы бер табын артына? Самоварны Әти-әниләрне чакырып. Казанда да җыелабыз, әйе. Казанда да шундый мул түгәрәк истәләр безнең еш кына булып, күрешеп без фәргатьләрне. Көн сайын җыелабыз. Күрше йортларда гына торабыз, һәр көнне күрешәбез. Жизни дежурствода булмаса без көн сайын күрешәбез. Аллага шөкер. Бездә анда ашарга булмаса аларга киреп башлыйбыз. Аларда булмаса алар безгә керәләр. Әйе. Жизнияна керсәң аш калмыйсың инде димәк. Жизнияна керсәң аш калып булмый. Ул итне әйбәт ашый, ярата. Нинди ул кайната Лилия? Мин аларны бик яратам. Алар безгә үрнәк. Гаилә учагы нәрсә ул дигән сорауга җавап алмыйча китеп булмый бит инде. Нәрсә икән ул гаилә учагы? Гаилә учагы шушыдыр инде менә. Балалар, оныклар, бөтенебез бергә җыелышып, дус тату, шулай гел аралашып тору. Гаилә учагына утын өстәп тормасаң, ул бит сүрелә. Ул сүрелә дә, сүнергә дә мөмкин. Шуңа күрә менә ул безнең балаларыбыз, оныкларыбыз шул гаилә утына ут өстәп торучылар. Алга таба даган Алла бирсә, бу гаилә учагыбыз сүрелмәсен. Тормыш төрлечә булырга мөмкин. Biz bulmasak da alар менә шулай гел тату, бер-берсенә хөрмәт белән, бер-берсенә сабыр булып, шулай итеп бер-берсен яратып, хөрмәт итеп яшәүләрен теләр идем. Шушы тормыш инде ул, кайнау, бөтенебез бергә шушы тормышта туры үз юлыңны сайлап алып, шул турыдан туры атлап, куелган максатыңа ирешү, шул максатта бүтән туганнарың белән бергә аралашу, бер-береңә ярдәм итү. Шул тормыш инде ул, тормышның бер кисәге гаилә учагы, менә шул дип, мин шулай дип аңлыйм. Мин гаилә учагын тагы да ныграк юансын өчен гаиләдә сау-сәламәт балалар булырга тиеш дип уйлыйм. Аеруча кичкенә балалар. Чөнки бәләкәй булган бала булган гаиләдә гаеп хәсрәтләре дә ничектер сизелмичә үтә, якты, бәхетле мизгелләр тагы да артып тора. Шуңа күрә мин һәр кешегә сау-сәламәт баланың әти-әнисе һәм әби-бабае булырга теләр. Балалар табибының теләге дә нәкъ балалар табибыча булды. Менә мин монда кайтам, телефонны алмыйм мин. Мин монда йөрим рәхәтләнеп. Миңа монда тыныч, әти-әни янында. Авырлыкларда нәрсә көч бирә икән Фәрит абый? Аның барыбер бөтен нәрсә җиңел генә бармагандыр инде. Сездә дә менә тамашачылар хәзер карый да тапшыруны. Кара әле, ничек җиңел генә, ничек тигез генә яшәгән икән бу гаилә дип уйлап куярга мөмкин. Ул бит кайдан карый, үз ниеңдә үтмәгән, үз башыннан үтмәгәнне кайдан караганда җиңел шикелле генә инде. Балалар кичкенә вакытта ук безнең менә алар ялганламыйлар инде, алар беләләр. Фәргать тә Гөлнара да кичкенә вакытта ук без бөтен нәрсәне уртага салып сөйләшәдер идек. Бернинди яшерен әйбер булмыйдыр. Бөтенесен үз тырышлыгың белән үз табырга кирәк. Ул эштә дә инде төрле хәлләр булырга бер ни бармый бит бөтенесе дә. Тырышырга кирәк, эшләргә кирәк, дус булып менә бөтен безнең инде бөтен яктан да әбинең уңышлары, Нураниянең уңышлары дип әйтәм инде. Ул Аллага шөкер бергә менә шушы аның белән киңәш итәләр, аннан киңәш тә алырга була, сорарга да була. Үзебезчә генә эшләмибез, бөтенебез килешеп эшлибез, Аллага шөкер. Күңел киңлегенә бүлмә тарлыгы шик була алмаган кебек, үз телеңне, милләтеңне белеп, танып, горурланып яшәү өчен аралар ераклыгы да китә була алмый. Шәймәрдановлар гаиләсе мисалында без моңа бүген инандык. Инде туган авылларына төпләнеп, ерак араларны урап кайткач та алар шушы юлда. Туган телебезне саклау, үстерү, оныкларына җиткерү алар өчен олы максатларның берсе. Бу аларның һәр гамәлләрендә, сүзләрендә чагыла. Әйдәгез, мөхтәрәм җәмәгать, без дә гаиләләребездә балалар белән татарча сөйләшик. Татарча аралашык, татарча җырлык, фикерлик. Шул очракта нәкъ менә үзебезчә татар гаилә учаклары көчлерәк янар.
Шушы теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Инде сезнең гаиләгә, монда бит инде безнең хәзер ничә буын җыелган гаилә, олы рәхмәтләребезне җиткерәбез. Бик зур рәхмәт сезгә. Шулай матур итеп фикерле, уйлый, аралаша белгәнегез өчен, безне кабул иткәнегез өчен. Рәхмәт, үзегезгә бик зур. Безне табып килгәнегез өчен рәхмәт. Исән-сау яшәгез, һәр барчагызга да Ходай Тәгалә хәерле гомерләр насыйп итсен, кайгы-хәсрәт күрми, исән-сау яшәргә язсын. Бөтен Татарстан халкына сәлам, исән-сау булыгыз.